Мамочка, я искренне за тебя переживаю, но мы все тебя поддерживаем, мы тебя очень любим, и я считаю, что у тебя все получится. Сегодня Гузельгә хорошего концерта. Это на самом деле большой труд собрать Кремлевский дворец. Не каждому дано. Вот такие вот дела. Гузель Уразова красивая и хорошая. Ну вот мы и встретились. Все этого хотели. Споем? Споем. Давай еще бер кочаклыйм әле. Шул ук исәптән рус эстрадасы да мин һәм Максим Шарафутдинов. Сәлам, сәлам! У Гузели есть такое качество, которое присуще очень редким, на самом деле, звездам. Она действительно умеет сиять. Шундый кызыклы килеп чыккан ситуациядән генә менә бүген сәхнәдә Илари җырлый. Couldn't stand to be far apart. Lord, the better. Even though we know it's wrong, been somebody better. Гузельчика, моя дорогая, сегодня, когда ты стоишь на сцене Кремля, и у тебя полный зал твоих слушателей. На праздничном концерте в Государственном Кремлевском дворце, посвященном 15-летию творчества Гузель Уразовой. Кто только сегодня не приехал нас поддержать. Бар бүген безгә конкретно барабан итәчәкләр. Без аның белән бергә бер елны 2004 елда Казан дәүләт педагогика университетының музыка факультетын бергә тәмамлаган идек. Безнең 15 юбилей сезонында катнашырга дигәч, мин рәхәтләнеп теләгемне белдердем. Теләкләренең иң изгесе бүген Мәскәүгә телиселәр килә. Сообщили, что будут Согдианы исполнять, я так удивился, потому что, ну, народ и я как-то уже привыкли, что эта песня звучит именно на татарском языке. Как это будет исполняться, как вообще себе представить не мог на самом деле. Булды икән, нигә генә сөю гөле сулды икән? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтме? Җиргә яз, ана шулай. Озын-озак еллар хезмәттә, иҗатта бергә дөбердәтеп кайнап, кемнәргәдер үрнәк булып, кемнәрнеңдер ачуын китереп, это огромная ответственность. Это грандиознейшее событие, не знаю, это теге татарский концерт, Кремлевский дворец, да, полный зал, блин, это очень грандиозное событие. Она молодец, она умничка. Ничек ялгыз идем. Ну, про новую песню речь шла. А тут в рамках вот подготовки этой программы Гузель предложила спеть какую-нибудь ретро-песню. Китсәм туган яктан, читтә бәхет тапмам. Яшәрмен гел җанны телгәләп. Я памятен. Менә без Кремльдә. Менә хәзер генә концерт бетте. Әле безнең вакыт бар. Без җәй көннәрендә бәлки уйларбыз да, бәлки оештырырбыз да, мондый очрашулар булсын иде. Барысына да зур рәхмәт әйтәсебез килә. Рәхәт яшәгез, бай яшәгез, булдырып яшәгез. Рәхмәт сезгә. Әкият.